Bilәмсез, монда хөрмәтле коллегалар дип әйтәсе килә инде. Шушы татар халык биюеннән генә дә нинди матур спектакль ясау бәхетенә ирешкән бит рәхмәт җитәкчеләргә. Әлбәттә, театр дигәч, безнең күз алдыбызга шушы сәхнәдәге артистлар килеп баса. Ләкин аның бит чыгышы, чишмә башы, нәкъ менә шушындый залда сәхнә артында утырган шәкертләрдән киткән, укучылардан киткән. Менә бүгенге көндә сез шушы династияны дәвам итүчеләр икән аңлыйсыз микән, юк микән? Ләкин театрның тарихы 100 ел гына түгел, ул 200 елга якын шәкертләр барлыкка килү белән, мөгаллимнәре, укытучылары кайтып китү белән, пәрдәләрне, шаршауларны кырып, үзләрен укыткан укытучыларга пародиялар ясап, шунда ук текстларын ясап, шунда ук алар уйнап, үз ара спектакль куя башлаганнар. Бу инде әлбәттә шаяру гына булган, ләкин менә шушы шаяруның, шушы уенның төбендә карагыз әле нинди матур нәтиҗә ята. Карагыз әле шушы эшкә Мәгариф министрлыгы, Конгресс, инде безнең күз өстендә булган кашыбыз сәхнә журналы кушылып, Зиннур абыйның җиңел кулыннан бүгенге көндә без балаларның күңелләрендә, балаларның йөрәкләрендә әлеге теге вакытта залып калган шатканы яшәтәбез. Бернинди вакцина кирәкми җәмәгать. Монда бөтенесе вакцинируется, шушы мәхәббәт белән вакцинируется. Без артистлар чынлап та 40 градус белән дә, температура белән дә авыртканда сәхнәгә чыгып булганы бармы синең шулай? Бар. Терелеп кайтып китәбез. Менә киемнәр маммасу була, скорыйлар тора, чыкма, үләсең, бетәсең дип инде уколлар белән торалар. Безнең өлкән артистларыбыз да шулай. Ләкин җир җимертеп тагалы бер 10 спектакль уйнарлык көч алып чыгып китәбез сәхнәдән. Рәхмәт сезгә булганыгызга. Рәхмәт сезгә шушылай балаларны, аларның битә балалар гына түгел, ата-аналары белән дә эшләргә кирәк, Ходайның рәхмәте. Бүгенге көндә менә без сөйләшеп утырдык, дәфтәрләре генә түгел бит әле шул ата-аналар белән эшләүе дә ияреп кайта икән бит аның өйгә. Ходай түземлек бирсен сезгә. Шушы эшләгән эшләрегезнең әҗерен бу дөньяда да, теге дөньяда да аларга насип булсын. Рәхмәт. Станиславга инде